Чираттагы кытлау хатын без Новоспасск бистәсеннән алдык. Бүген безнең якын кешебез Надыршина Фәхимә Яхиевна туган көнен каршылый, дип башлыйлар кытлау хатын кайнанасы Равилә Абдулалимовна. Новоспасск бистәсеннән һәм Сызрань шәһәреннән туганнары Алмакаевлар гаиләләре. Кадерле киленебез, якыннардан да якын булган кешебез, бүген синең бик матур туган көнең. Без сине матур гомер тантанаң белән кытлап, бар изге теләкләрне җиткерәсебез килә. Яшәвенең ямен, хезмәтеңнең тәмен тыйып, гаиләң шатлыгына ләззәтләнеп, киң күңелле, туган җанлы булып, саулыкта яшәргә язсын. Гел шатлыкта, гел муллыкта үтсен синең көннәрең. Җәй фасылы алмасыдай балкып торсын йөзләрең. Туган көнең белән җаным, кадерле киленкәем, итагатьле, игелекле, юк килмәгән җиркәең. Юмарт та син, ярдәмчел дә, нечкә, йомшак күңелле. Бар якының яннарыңда үзе бәхет түгелме? Су буенда тал тирәккә су кирәк. Бар дусларың, танышларың, туганнарга син терәк. Хәзер әле син кыяда, күзеңнең очлы чагы, болытларга атылырга канатың көчле чагы. Бирсен Ходай сәламәтлек, бәхетләрнең иң агын, гомеркәең озын булсын, яшә әле бик күп еллар тагын. Балалар иманлы булсын, күңелләре саф булсын, олыгайган көнегездә сезгә таяныч булсын. Оныклар да сезнең өчен олы юаныч булсын. Яшәгез бергә гомергә, амин. Ул шулай булсын. Кадерле Фәхимә Яхиевна, матур музыкаль бүләк бәйрәмегезне тагын да ямьләндерер дип өметләнәбез. Бәхетле булыгыз. Кытлауларга баш аяктан чумган